Utmaydi bundan. Нәрсе? Предвыборная агитация. Иә. Міне, қара. Одессит. Екі абайым тұра бір туған шындай. Yazırып алдым баянда гармунда ойнағаныңызны. Менде одноклассникларда 13 меңнен артық түркімім бар менің. Татарский народный песни, яғни татар халық жырлары. Мен шунда сізді қояшақмын. Шуларға нинди тілешеклеріңізді айтсақ, жанда шибар қызлар көп. Сіздің тұрмыш иптәшігіз ашуланмаса, күннешмәсә бір нәрсә матур сүзләрне, инде лазым сүзләрне айтсагыз, шуларға Енді мен гармонда өзім үшін генә ойнаймын. Мен әлемнің талантына ойнаушы кісі түгел. Яхшы ойнаған кісілердің жырлаған кісілерін бек яратам, хөрмәт итәм. Инде килеп, татар көйләре, аларны уйнау, башкару, яшьләрне һаман бу элекке халкыбызның, шушындай милләтебезнең борынгыдан килгән шушындай талантларын югалтмаса кирәк, көйләрен югалтмаса кирәк. Ул бит безнең милләт өчен бик мөһим әйбер. Аның халыкның теле булган, җыры, моңы булган, шигърияте, шагыйрьләре булган халык, әлбәттә аның киләчәге бар. Аларга рәхмәтем башка сүз юк, барысында уңышлар телим. Я уңышлары аларга татар халкының, татар милләтенең киләчәктә шушындай традицияләрен дәвам итсеннәр, аның горурлыгын булсыннар. Рәсәйнең һәм дөньяның бөтен халыклары арасында татар халкы киләчәктә үзенең лаеклы урынын тута алсын иде. Безне хөрмәтле Рафаил әфәнде, Татарстан Дәүләт Советы ничә ел дәвре, ничә сайлау буенча җиңеп чыккан депутаты, шуны менә форсаттан файдаланып әйтәсем килгәне, Рафаил Сулеймановичка рәхмәт. Татар телендә, саф татар телендә язып, шалы икмәге дип, мин аны Одессадан чыккан чыгышы Батынчук турынан видео төшергәнем. Шатланып шул шалы икмәге дип төшереп кертеп җибәрдем, күрсеннәр, мен әйтәм. Менә шул безнең чын татар җанлы кешеләр исеменнән сезгә рәхмәтемне белдерәсем килә. Шул безнең телне саклап, урамларда шул телдән башлап җибәргән өчен сезгә Аллаһ Тәгалә сәламәтлек бирсен. Рәхмәт, сезгә дә шулай. Әйтәгез, кул рәхмәт.